Иллюзия менә 3 сагать дип әйтәсеңме тиме, әле сиңа теге нормальный цифрлар әйткәннәр дип. Синең альтернатива башка әйбер алырга. Шулай әйтсәң генә иде. Мин бай биткән булыр идем инде алышам булса. Мин инде әйтмим, шундый менә 100% ПП гына ашагыз дип әйтмим алай. Уңайда карамыйм, тискәре дә карамыйм, ләкин учлап ашамыйм да дип әйтер идем инде, име? Димәк, нутрициологлар да фастфуд ашый. Ләкин бик сирәк ашыйбыз. Кайнар сәлам барыгызга да. Бу димәк дип аталган подкаст аның алып баручысы мин Иллюзия Касыймова һәм әлеге чыгарылышта без сөйләшәчәкбез дөрес туклану турында. Әлеге җаваплы эштә безгә ярдәмгә киләчәк Чулпан апа Мөслихова һәм ул дөрес туклану буенча белгеч нутрициолог. Чулпан апа, хәерле көн. Хәерле көннәр барыгызга да. Ничек хәлләрегез яхшы гына килеп җиттегезме? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Шунда ук сорау бирәсе килә, нутрициология ул нинди фән? Нутрициология ул дөрес туклану, сәламәт яшәү рәвешен өйрәнүче фән. Анда ул нинди булса, авыруларны дәвалаучы түгел, киләчәктә әлеге авырулар булмау өстендә эшли торган фән. Диетолог һәм нутрициолог нәрсәсе белән аерыла бер-берсеннән? Диетологның махсус медицина белеме булырга тиеш, югары медицина белеме булырга тиеш. Бүген инде менә мин күрәм, күп кешеләр һәрберсе үзен диетолог дип атарга тели бит инде. Чынлыкта исә диетолог ул югары белемле белгеч. Ул теге яисә бу авыруны дәвалый. Аңа инде синдә бар икән авыру, шикәр дип, мәсәлән шикәр, диабет авыруы, башка төрле авырулар булса, син диетологка барасың, ул сиңа анализлар бирә. Шул анализлар белән яңадан аңа барасың һәм ул дарулар да яза. Нутрициологлар исә алар медицина белеме алардыга мөһим түгел, аларга медицина белеме кирәкми нутрициолог булу өчен һәм алар дарулар үзләренә килгән клиентларга дарулар язырга тиеш түгел. Алар бары тик туклану системасы белән һәм нинди булса батлар, витаминнар белән генә ул килгән кешегә ярдәм итә. Әгәр дә ул нутрициолог сизә икән, менә аның көчегенә җитми, әлеге кешегә ярдәм итәргә, анда авыру һәм ул авыруның башлангыч стадиясе гына түгел икәнен күрә икән, ул аны диетологка җибәрергә тиеш була. Врачларга җибәрергә тиеш була, табибларга. Сез үзегез әлеге өлкәдә ничә ел һәм дөрес туклануның бөтен сирен дә белеп бетердем дип әйтә аласызмы? Мин дә әлеге өлкәдә кызлар инде ул өлкәдә гомер буе була, әйме шәһәрдә теге гомер буе син үзеңнең весыңны саклыйсың, тегесен ашау буенча карыйсың. Мин күбрәк бу өлкәдә 2016 елны, икенче улым туганнан соң әлеге өлкә белән күбрәк ныграк кызыксына башладым. Үз белдеклегем белән тегеннән укып, моннан укып инде. Аннан соң без кызлар белән аерым бер группага җыелып WhatsApp'та аралаштык инде. Шунда үземнең алган белемнәрем белән бүлештем һәм үземдәге төрле марафоннарда катнаша идем, ләкин ул марафоннар русча бара иде. Мин татар теле мөхитендә үскән, миңа ничектер кирәк иде татарча аралашасы килә бит инде. Мен дә уйлыйдым, менә бу ниләрне татарча бирсеннәр иде, ник татарча аралашасын килмәгән, хәтта үзеңнең әйтергә теләгән фикереңне дә татарча әйтү авыр була иде. Һәм без татар телендә WhatsApp'та аерым бер төркем оештырдык кызлар белән. Шунда инде миңа кызлар шундый идея бирде, Чулпан, ничек син үзеңдә теге мондый марафоннар алып бармыйсың ди, дөрес туклану буенча. Ләкин мин шундый кеше 100% әйбергә белмичә, мин нәрсәндер башларга кыенсынам. Һәм 2018 елның ахырында, инде 3нче улым туганнан соң, мин әлеге өлкәгә профессиональ рәвештә кирип китәргә булдым. Алдан дөрес туклану белгечлеге буенча укып сертификатын алдым. 2019 елның нутрициология буенча курсларга язылдым. Ләкин менә сиңа килгән кыз һәм марафоннарда оештыра башладык инде, аерым WhatsApp'та, аннан Instagram'да аерым ачтым страницаны, анда татарча аралаша, татарча яза башладым. Һәм аның чыннан да менә бу татар мөхитенә татарча аралашу кирәк икән, менә шу өлкә буенча кирәклеген аңладым. Күбрәк кызлар мөрәҗәгать иткән саен, клиент теге сиңа сораулары арта бара. Ниләр син очраша торган проблемалар арта бара һәм әлеге курслар гына җитмәвен аңладым да инде. Мин аннан соң Мәскәүнең университет образовательный медицина дигән уку йортына кердем. Хәзерге вакытта менә шунда белем алам.
ул нутрициолог та, табиб та гомер буе укый торган белгечлек дип әйтәм. Шуңа күрә бүген менә мин дөрес туклану буенча бөтен әйберен дә беләм дип әйтә алмыйм. Чөнки кешенең организмы ул шундый киң, аны менә өйрәнеп, бер генә өйрәнеп бетә алмыйсың. Гомер буе укысаң дагы белеп бетерә алмыйсыңдыр әле кебек тоела миңа. Әйттегез бит әле, менә татарча сөйләшә торган мөхит кирәк, миңа татар мөхите кирәк дип. Чынлап та татарча сөйләшә торган диетологлар да, нутрициологлар да, дөрес туклану буенча белгечләр, гомумән алар аз. Бармак белән генә санарлык һәм иң танылганнары ул сез. Шуңа күрә сезгә рәхмәт, нәкъ менә шушы мөхитне үстергәнегез өчен, татарча алып барганыгыз өчен, блогларыгызны мин сезне күптәннән күзәтеп барам. Рәхмәт. Сез дә язылыгыз. Әйтәләр инде, нигә нәнчәпсен шулпан диләр рус аудиториясына, сиңа теге күбрәк акча эшлисең килсә, рус аудиториясына иде күчтеләр индеме. Ләкин бер-ике тапкыр күчеп караган булды минем, ләкин ул менә күңелгә якын түгел. Менә күңелеңә якын булмаганда, эшләү теләге дә андый зур түгел. Һәм күңелеңне биреп эшләмисең. Менә татар мөхите белән сиңа шәһәрдән дә, авыллардан да сиңа мөрәҗәгать итәләр һәм шулкадәр рәхәт аралашулар. Күңелеңне биреп рәхәтләнеп эшлисең татарча булганда. Сез үзегез кайсы яктан? Мин үзем Мамадыш ягыннан булам. 2000дә, ничәдә? 2002дә бугай мәктәпне бетергәннән соң монда Казанга килдем һәм менә Казанда төпләнеп калдык инде. Дөрес рацион нинди булырга тиеш? Дөрес рацион ул менә сиңа көн дәвамына көч бирә торган, көн дәвамына сиңа энергия җитәрлек күләмдә бирә торган рацион булырга тиеш һәм ул аксымга да, углеводка да, майга да, клетчаткага да бай булырга тиеш. Аның бар аерым бер менә мин яратам идеаль тарелка дигән, идеаль тәлинкә дигән система буенча эшләргә. Ул безнең өчен иң җиңел, иң отышлы һәм иң доступный вариант дип әйтәм инде мин аны. Мәсәлән, аласың бер тәлинкәне бүләсең 2гә, аның 2дән бер өлешендә яшелчәләр һәм җиләк-җимешләр була. Калган 2 өлешен яңадан 2гә бүләсең. Димәк, тәлинкәнең 4дән бер өлешендә аксым була. Ул ит булырга мөмкин, балык булырга мөмкин, йомырка мәсәлән, кем ярата анда морепродуктлар, диңгез креветкалар, анда мидиялар булырга мөмкин. Калган 4дән бер өлешендә анда катаулы углеводлар. Анда инде мәсәлән, шул карабудай, бәрәңге, эре бөртекле оннан ясалган тукмаш мәсәлән булырга мөмкин. Һәм иң мөһиме менә шу 3 әйбер янына тагын майлар да булырга кирәк. Майлар мәсәлән, салат ясасың икән, салатыңа май салып җибәрәме? Яисә әзрәк кенә смит каймак салырга да мөмкин. Авокадо кушасыңмы? Яисә әзрәк кенә чикләвек кушып җибәрәсеңме? Ягъни безнең рационда менә шу бүтән элементлар, микро-макронутриентлар дип әйтәбез без анда. Рационыбызда булганда һәм ул ризыклар дөрес итеп пешерелгәндә, ул дөрес рацион була. Ул безнең организмга зыян китерми торган рацион булырга тиеш. Аңлашылды. Менә салатларга майлар өстәп җибәрергә кирәк дидегез бит әле. Кайсы майлар күбрәк киңәш ителә, кайсылары безнең организмга начаррак тәэсир итә? Без инде менә бу сорауны күп бирәләр. Бу иң яхшы май мин инде зәйтүн майын әйтәр идем, яисә җитен май. Ләкин җитен майның тәме авыррак, менә зәйтүн майына өстенлек бирергә кирәк инде. Яисә атнага бер тапкыр булса да ярый, безнең үзебезнең территориябызда үскән көнбагыштан ясалган нерафинированный көнбагыш май. Чистартылмаган ди, исле, без аны исле май дип әйтергә өйрәнгән, исле май булырга мөмкин. Ләкин исле майдан, көнбагыш маеннан кыздырмаска, чөнки кыздырган вакытта андагы теге транжирлар, бүтән зыянлы матдәләр чыгып, ул безгә ризык белән безгә керә. Аны бар тик салатларга гына салырга киңәш ителә. Һәм күп түгел. Шулай ук тагын әле кибетләрдә еш очрый торган май, ул виноград төшләреннән ясалган май. Ул бик кыйбат, ул да файдалы. Менә сезнең рацион никадәр күбрәк төрле майларга, төрле ярмаларга, төрле яшелчәләргә никадәр күбрәк бай булса, сезнең организмыгызга шул кадәр күбрәк төрле витаминнар керә дигән сүз. Һәр көнне анда бер үк төрле май гына да кулланмаска мөмкин. Хәтта менә конопляный маслалар да бар, тыквенный майлар да бар. Алар һәрберсе безнең организмга билгеле бер максат белән файдалы була. Аралаштырып торган. Аралаштырганда ул тагын да файдалырак була. Тагын еш очрый торган сүзләр инде, моны инде күп кенә кешеләр
дөрес түгелдей. 6-дан соң ошарга ярыймы, юкмы? Мында нинди максат белән бит, әйме? Мәсәлән, күп очракта бу сорауны кемнәр бирә? Диетада утырган кешеләр. Ябыгырга теләүче кешеләр бирә. Мында инде мин әйтер идем, бу дөрес, бу ябыгырга теләүче кешеләр генә түгел, башка кешеләргә дә 6-дан соң түгел, йокларга мин әйтәм, йокларга 3 сәгать кала. Кимендә сез соңгы ашыгызны, да кичке ашны ашарга тиеш дип әйтәм инде мин. Кичке яктан безнең метаболизм бик нык кими. Һәм без бит инде мәсәлән метаболизм да кими, һәм безнең энергия тотылышы да әзрәк була. Без өйгә кайткач, біз анда бер чабып та йөрмибез, әйме? Яисә ашыйбыз да утырып балалар белән дәрес хәзерлибез, я ашыйбыз да үзебезнең дәресебезне карыйбыз, яисә ашыйбыз да барып диванга утырып телевизор карыйбыз. Безнең энергия бик әз тотыла. Һәм димәк, безнең кичке вакытта ашалган ашау ул энергияга әверелми. Кемнәрнең артык веска бар склонность инде, артык веслары бар, алар весларын киметә алмаячаклар, соң ашасалар. Әгәр дә һәм күп итеп ашасалар кичке ашны. Шуңа күрә кичке ашны максималь рәвештә әзрәк ашарга киңәш ителә. Ләкин бездә шундый стереотип бар инде, бөтен гаилә кич белән җыела бит инде, әйме? Бөтен күп кенә татар гаиләләрендә шул инде ул. Аның бәлешендә, өч пишмагында самит иң тәмле ризыкларын нәкъ менә кичкә калдыралар. Менә бу киңәш ителми инде. Безнең үзебезнең гаиләдә мәсәлән ничегәме? Мин андый ашларны күбрәк ял көннәре пешерергә тырышам һәм көндезге ашка. Кичкә без андый теге камыр ашларына бик өстенлек бирмәскә киңәш итәр идем мин. Хәзер кичке ашка да кагылып киткәч, сорау иртәнге ашка нәрсәне ашарга киңәш итәләр күбрәк? Көндезге ашка һәм кичке ашка. Нинди продуктлар, нинди ризыклар киңәш итәлә? Иртәнге ашка менә сиңа көндәлек көн буена җитәрлек энергия бирсен ул һәм көн буена җитәрлек көч бирсен. Шундый көч һәм энергияне безгә бирә майлар, безгә бирә катлаулы углеводлар. Димәк, иртәнге аш ул катлаулы углевод, май һәм әзрәк аксымнан торырга тиеш. Яисә аксым һәм майлардан торырга тиеш. Мин әйткән менә бу идеаль система, идеаль тәлинкә системасы, ул иртәнге ашка да бара, ул көндезге ашка да бара. Ул бик теге самый оптимальный вариант. Әгәр дә син нәрсә ашарга белмәсәң, сайлау теге бер тәлинкәңә син төрле ризыкларны тутыра аласың, тәмле итеп. Ләкин майлар турында онытмаска кирәк инде. Иртәнге ашка күбрәк майлар салырга һәм катлаулы углеводлар. Әйтик, мәсәлән, карабудай ярмасы әз генә алдың, әйме? Аның янына бер алма мәсәлән турап куясың. Карабудай янына май салып җибәрәсең. Анда сары маймы, сыер майымы һәм берәр аксым булырга мөмкин берәр йомырка мәсәлән. Аның һәр берсендә тәлинкәңне тутырып алырга димәгән. Син һәр берсен әз-әзләп ашасаң да, сиңа инде углеводы да керә, аксымы да керә һәм майлары да керә. Иртәнге аш ул синең көндәлек рационыңның 25-30% тәшкил итәргә тиеш, күбрәк булырга тиеш. Шулай ук менә социаль челтәрләргә куярга ярата инде безнең хатын-кызлар күбрәк. Авокадо белән, анда йомырка мәсәлән пашот белән менә алар шулай ук файдалы булып чыга инде, майга да бай. Алар зыянлы түгел, аларда бу инде белковый жировой завтрак дип атала. Аксымга да бай һәм майга да бай иртәнге аш була инде. Шәп. Диетага килсәк, диета кайсы очракта файдалы, кайсы очракта зыянлы? Диетага килсәк, диета бит инде ул менә нинди дә булса ризыкны үзеңнең рационыңнан алып ату дигән сүз. Диетаның төрлесе бар. Кемдер ябыгу өч максатыннан тота. Менә андый диеталарны тоту ул зыянлы. Кемдер мәсәлән, мин диетада дип бу кызларда бик яшь кызларда очрый, ипи ашамыйлар, яра ипиендә ансына күз йомасың, алар хәтта үзләренең рационына майларны да алып аталар. Салатка да май салмыйлар, сыер мае да ашамыйлар, майлы әйберләр дә ашамыйлар. Менә бу кызлар сезнең колакка әйтәм, аеруча үсмер кызлар өчен бик тә зыянлы, чөнки безгә хатын-кыз гормоннары эшләсен өчен безгә майлар кирәк, файдалы майлар кирәк. Һәм бары тик шул файдалы майлар булганда гына рационда хатын-кыз гормоннары эшли һәм безнең репродуктив системабыз әйбәт эшләячәк. Безнең бала табасы бар, әйме? Менә аның өчен
иң мөһиме майлар инде. Һәм шулай ук теге хатын-кыз циклы бозылмасын өчен дә майлар бик мөһим. Икенчедән диета бар, мәсәлән, шулай ук мин аны теге күзәтәм инде, кызлар кулланырга ярата Дюкан диетасы, белковый диета. Ягъни алар гомумән углеводлар кулланылмый, аксымга күбрәк бирәләр. Бу шулай ук зыянлы, бу почкаларга зыян китерергә мөмкин. Ягъни әгәр дә син менә шундый моно диеталар дип әйтә, бер генә төрле ризыкны ашый торган диеталар, алар зыянлы. Бар бу ябыгы буенча диеталар, бар лечебный диеталар. Лечебный протоколлар, аларны менә без нутрициологлар да язабыз үзебезнең клиентларыбызга. Лечебный протоколлар, алар тегегә исә бу авыруны дәвалау өчен бирелә. Менә алар кирәкле диеталар дип әйтәбез. Мәсәлән, кемнеңдер организмына глютенга реакциясе бик көчле була. Безглютеновый диета язабыз без аңа. Кемнеңдер организмында, кемдер мәсәлән шикәрсез гомумән тора алмый, аның шикәр сорый. Ул очракта аның организмында әгәр дә кандидалар күп икән, антикандидный протокол дип әйтәбез, шундый лечебный диета язабыз. Ягъни әгәр дә ул диета нинди дә булса авыруны дәвалау буенча язылган лечебный протокол буенча төзелгән диета икән, ул зыянлы түгел. Әгәр дә син ябыгу максатыннан гына яисә мода артыннан куам дип бары тик анда шул бер төрле ризыкларны гына ашыйсың икән, башка теге майны яисә углеводны киметеп инде, ул очракта менә ул зыянлы диета дип әйтәм инде мин. Аңлашылды. Ит ашамаучыларга хәзер күчик. Веганнар бар, вегетарианец бар. Гомумән итне нәрсә белән алыштырып була? Ит ул терлек аксымы була инде, животный белок. Анда аны алмаштырабыз без үсемлек аксымнары белән, растительный белок белән. Ләкин животный белокта бар незаменимый аминокислоталар. Без шулай дип әйтәбез инде. Ягъни ул аминокислоталарны безнең организм үзе барлыкка китерми. Без аларны бары тик аксымна, шундый животный белоктан гына алабыз. Менә аны бер нәрсә белән дә алмаштырып булмый. Инде әгәр дә гомумән ул кеше принципиально менә веган икән, гомумән мин ит ашамаячакмын, ашамыйм дип әйтә икән, ул очракта итне алмаштырабыз растительный үсемлек аксымына. Мәсәлән, ул чечевица булырга мөмкин, борчак, нут, маш, бобовыйларга дип әйтәбез инде, борчаклы культура үсемлекләренә дип әйтәбез инде. Һәм шул кара будайга да кертергә кирәк инде. Альтернативасын үсемлек аксымнарыннан эзлибез. Итне ашау начар дип әйтүчеләр дә юк түгел. Димәк, итне ашау кирәк барыбер организмга. Ашау кирәк, Мәсәлән, тавык ите, күркә ите, куян ите, каз ите, алар үрдәк итләре мәсәлән, аларны да кертергә кирәк. Ире терлек итләре, мәсәлән, сыер ите, бузау итләре, менә алар яшең барган саен аларны киметә барырга кирәк. Атнага 1-2 генә тапкырга калдырырга. Күбрәк инде өстенлекне балыкка бирергә, җиңел үзләштерелә торган, җиңел эшкәртелә торган терлек аксымына бирергә кирәк күбрәк. Ризык файдалырак булсын өчен аны ничек әзерләргә? Пардамы, кыздырып түгелдер инде. Ничек кирәк? Иң мөһиме, менә мин әйтәм, кыздырмагыз дип. Кыздырган вакытта да кыздырасыз икән. Менә язалар инде. Менә шулпан шашлык. Бүген без шашлыкка барабыз. Шашлык кыза бит ничек инде аны ашамыйсың диләр инде. Тәлинкәне куйгач, менә күзәтәсең бит инде иң тәмлесен сайлап алалар нинди? Прям кызарганын, тигәзрәк кибрәк киткәне, китердәп торган, менә ансы зыянлы. Ул инде безнең бауырлар аны бик эшкәртеп бетерә алмый. Шуңа күрә кыздырсагыз да артык корочкасы дип әйтәбез, тышлыгы каты, шундый кызарырлык итеп кыздырмагыз дип әйтәм инде мин. Иң оптималь вариант, мәсәлән, ничек инде кыздырмыйсың котлетларны дип әйтәләр, мәсәлән, котлетларны пешерергә була духовкада рукавка тыгып, шундый тәмле, шундый сочный котлетлар булып чыга. Яисә син пешерәсең икән, кыздырасың икән, ике ягын кыздырып ал да, мәсәлән, от майында, каз майында, элек безнең әбиләр бит шундыйларны кулланганнар. Сары гихи майында, һәм ике ягын әзрәк кыздырып алганнан соң әз генә су салып тушить итеп бетерергә кирәк. Иң файдалысы парда пешкән ризык инде. Ул парда пешкән вакытта суда да түгел, нәкъ менә парда ул үзендә саклый bütün файдалы әйберләрен. Үзлекләрен, витаминнарын үзендә саклый. Яшь калу өчен, организмда яшь саклансын өчен ничек тукланырга кирәк? Барыбер нәрсәләрдән баш тартырга кирәк? Менә
катгый рәвештә әлеге ризыкларны ашарга ярамый. Организмда Нәкъ менә үзендә бу яшь калсын ризыкны өчен. ашама дип списогы юк инде аның, әйме? Ләкин мин инде киңәш итәм, менә глютенга бай ризыкларны киметергә, сөт ризыкларын киметергә, яшең барган саен кызыл иттән баш тартырга. Баш тартыра түгел, аны атнага 1-2 генә калдыр инде, әйме, күп ашамаска инде. Һәм синең рационыңда һәр вакыт булырга тиеш яшелчәләр. Менә организм никадәр чиста булса, яшелчәләр алар организмны чистарту өчен бик тә файдалы ризыклар. Синең яшьлегең дип әйтик инде, биологический возраст синдеме, ул синең озаккарак сакланачак. Һәм су. Менә бу су безнең это наше все дип руслар әйтәләр инде. Бик мөһим безнең бүтән токсиннарны чыгарыр өчен, безнең битебез матур булсын өчен, безнең тире матур булсын өчен су, май һәм коллаген, оксын. Менә шуларны булсын инде организмда. Суны көненә ничә литр эчәргә кирәк? Һәрбер кешенең үз нормасы бар бит инде. 3 литр мин гомумән киңәш итмим эчәргә. Ул почкаларга бирелә бик авыр нагрузка. Әгәр дә син моңанчы бер дә су эчмәгәнсең икән, бар шундый кызлар, әмма 1 стакан, 2 стакан көнгә эчәләр. Яисә вообще эчмим диючеләр дә бар, гомумән эчмим диючеләр дә бар. Ул очракта 1 литр ярымнан башларга киңәш итәм. Синең анда 60 килограмма весың, 50 килограмма весың инде. Инде аннан соң үзеңнең нормаңны саныйсың. Үзеңнең норма ул 1 килограмм веска 30 мл су тәшкил итә. Ягъни мәсәлән синең весың 50 килограмм икән, син 50-не тапкырлыйсың 30-га, 1 литрда 500 мл ул синең норма. Син шул суны көн дәвамында эчәргә тиешсең. Ләкин әгәр дә синең весың анда 80-нан артык, 90-нан артык икән, һәм синең 2 литр ярымнан да күбрәк норма чыга икән, менә ул очракта мин инде киңәш итмим күбрәк 2 литр ярымнан да күбрәк эчәргә киңәш итмим. Әгәр дә моңа гомумән эчмәгән булсаң, ул вакытта 2-дән дә күбрәк эчмәгез. Чөнки барыбер организмга ул бөерләргә бик зур нагрузка була. Ягъни үзеңнең нормаңны эчәсең, әгәр дә синең эчү теләге бар икән, яисә син ул көнне спортзалга бардың икән, мунчага кирдең икән, яисә менә җәй көне икән, күбрәк тирлисең икән, синең су күбрәк чыга, ул вакытта әзрәк су нормасын артырга ярый. Бар тагын шундый кешеләр, аларның гомумән су эчәселәре килми. Алар эчә алмый дип әйтимме соң, минем таныш белешләр арасында бар. Алар үзләрен көчләп эчертәләр әлеге суны, менә кирәк дип. Андый вакытта нишләргә? Андый вакытта менә карага кирәк ни өчен уланы эчәсе килми. Бәлки аңа сутның тәме ошамыйдыр, әйме? Суның тәме ошамый икән, ул очракта суга лимон салырга мөмкин, мята салырга мөмкин, битлек дип кемдәнче әйтәр инде. Мята салырга мөмкин, карлыган яфраклары салырга мөмкин. Менә ул суның тәмен үзгәртә һәм кешегә суны эчәргә җиңелрәк була. Кемдер әйтә, менә мин 1-2 стакан су эчеп караганым бар, су эчәм дә мин күбенә башлыйм дигән. Яисә отеклар барлыкка килә ди. Әгәр дә син моңанчы бер дә су эчмәгәнсең икән, синең ул клеткалар, безнең организмда клеткалар, алар шулкадәр суга сусаган булалар, һәм син эчкән суны үзләренә губка кебек впитывать итеп баралар. Алар аны бирмиләр, менә бүген миңа бу суны эчертәчәк тә, иртәгә тагын эчертмәячәк бит дип, ул суны бирмәячәк кенә. Шуңа күрә син, әгәр дә синең барыбер почкаларың авыртмый икән, син суны эч, 1 көн, 2 көн синең отек булачак, аннан соң ул бетә. Аннан соң инде нормага килә, организм ияләнә. Беренче тапкыр ишетәм, кызык булып китте шундай. Нинди суны эчәргә кирәк? Җылы сунымы, кайнаган? Яки инде кайнамаган, һава температурасы белән бер төрле булганмы? Кайнамаган җылы су эчәргә кирәк. Салкын су эчү ул ашказанында эчәклектә спазмлар барлыкка китерә. Салкын су иртә белән торгач та салкын су эчсәң, син бүтән эчәклекләр анда кысыла башлыйлар. Җылы су эчсәң, хәтта комнатный температура гына да түгел, бүлмә температурасына әзрәк югарырак, менә чәй эчәбез бит, кайнаррак чәй. Менә шундый су эчсәң, организм сиңа рәхмәт әйтәчәк. Аның прям ул чистарынып китәчәк, җылычта әйбәт бүленеп чыгачак һәм ашкайнату системасы да ризыкны кабул итәргә әзерләнәчәк. Ишәклекләрдә дә бернинди проблемалар да булмаячак. Һәм көн дәвамында да менә бүлмә температурасыннан бераз гына җылырак булган, ләкин кайнамаган су эчәргә киңәш ителә. Еш кына ишеткән бар, көненә
3 сәгать сайын ашап торырга кирәк диләр. Бу дөрес әйберме, юкмы? Әллә һәрбер кешенең дә индивидуаль һәм кайчан ашыйсы килә, шунда ашасаң ярыймы? Илюзия, менә 3 сәгать дип әйтәсеңме, тиме? Әле сиңа теге нормальный цифрлар әйткәннәр дип. Миңа әйткәннәре бар. Менә миңа врач әйтте, врач түгел инде. Менә минем укыганым бар, һәр 2 сәгать буе сайын әзәзләп ашарга кирәк дип инде. Бугымын син үзең организмыңа карыйсың. Но 3 сәгать минимально тотасың икән арасын, әйме? Ул бик әйбәт файдалы була инде. 3 сәгатьтән дә артыграк тота аласың икән, шулай ук файдалы була. Часто ашауга караганда, көненә 3-4 тапкыр ашау күпкә файдалырак. Менә бу 3 сәгать сайын ашау дип әйтәбез инде. Ул күбрәк ашканату системасында проблемалар булганда, шикәр авыру белән авыртканда, яисә башка төрле авыру, нәкъ менә шушы питание белән бәйле булса, менә аларга 3 сәгать сайын ашарга мөһим дип әйтәбез. Әгәр дә синең организмың сау сәламәт икән, ул очракта 3 сәгатьтән әзрәк артса дагы күпкә файдалырак кына булачак. Ашыйсы килгән вакытта, менә капкалап аласы килә бит әле кайбер вакытта, компьютерда эшләгәндә, нәрсәдер кимерәсе килә. Нәрсә ашарга шундый вакытта? Нәрсә өчен син кимерәсе килә, шуны уйларга кирәк. Ул бит инде кайсы вакытта ияләнәсең генә, менә ияләнгәнгә генә, менә эшлисең, ияләнгәнгә беренчедән ул булырга мөмкин. Икенчедән син бу эштән ардың, синең баш миең башка нигә юнәлешкә нитеп җибәрәсең килә. Ул аеруча мәсәлән офиста гел утырганда, әйме, берәр сәгать эшлисең, тукта чәй эчеп килмә дип, чәеңне син бит кырыеңлап килеп куясың, әйме, ясап килү генә дә ул ничектер икенче төрле процесс була инде. Ягъни ул бер төрле эштән туеп икенче эшкә әзрәк юнәлим дип әйтәсең. Яисә анда ниндер баш мие башка төрле эмоциялар сорый башлый шул вакытта. Ул синең ашыйсы килү теләге юк бит ул вакытта. Бары тик гадәт буенча. Андый очракта ул гадәтне бетерергә инде беренчедән суга алмаштырырга мөмкин, су эчеп карарга кирәк, әйме? Монда психологик ашыйсы килү белән физиологик ашыйсы килүне карарга кирәк. Әгәр чыпшыннан ашказанын суыра башлый икән, ул очракта утырып әйбәтләп улча ашарга. Әгәр дә инде синең булай гына менә просто психологик хәрәкәт икән, ул вакытта су эчеп куяйса баш миеңне башка әйбергә юнәлтергә була инде. Берсе дә булышмаса, бу очракта була мәсәлән сыр белән, сыр кабып куярга, 1-2 шикләү кабып куярга. Яисә анда әйтер фрукты белән сухофруктыны мин алай ашарга киңәш итмәс идем. Нишләп? Чөнки аларның гликемический индекслары югары була, ягъни алар безнең организмга килүгә, алар безнең шикәрне, кандагы шикәрне күтәрәләр. Һәм ул шикәр ничек тиз күтәрелә, шулай тиз төшеп тә китәчәк. Һәм гел шулай ашыйсың икән, 5-6 елдан синең шикәр гел сикерә торганга әйләнәчәк. Шуңа күрә мин инде айрым фруктлар, айрым сухофруктлар белән кабып куймаска киңәштәм. Бу балаларга кагылмый. Алар өстәлдә алма тора икән, алар килеп алманы алалар, өстәл артына утырып ашамыйлар. Алар шул жүгереп йөйе. Аларның ул энергияга китә. Син утырасың өстәл артында һәм яңа кабасың, мәсәлән, ул синең энергияңа китмәй. Шуңа күрә анда күбрәк менә майлырак ризык инде, сыр булсын, шикләвек булсын, мәсәлән, шундыйракка өстенлек бирендәйсең. Яшә шоколад хотя бы без сахара һәм теге 75%-тан югарырак какаолы шоколадлар 1-2 генә плитка кабып куйсаң да, ул шулай нигә зыян итмәячәк. Минем менә үземнең шундый начар гадәтем бар. Чипсы ашыйм. Наркоманнар булып бит әле һаман сайын уйлап тора. Менә минем дә шундый бер гадәт бар. Ашыйсы килсә бер нәрсә, чипсы ашап куйсам була бит дип уйлап куям. Ничек арынырга менә шушы чипсы ашаудан, нәрсә белән аны алыштырырга? Сатып алмаска. Булмый Бар алай. сатып алмаска, бер дә булмаса инде син аны аласың икән, мәсәлән, син бит хәзер бер ашаганда сразу бер пачканы ашап бетерәсең. Икенче ашаганда син әйт, менә буның яртысын бүген ашыйм, Илюзия, яртысын менә ашамыйм диеп. Икенче юлы менә шуның хәтлегенә ашыйм да, анасы киметеп бар син әкренәп. Яисә Илюзия, әйдә менә бүген чипсы алмыйк әле, ул акчага башка әйбер алабыз дип. Менә син ничә соң мәсәлән карыйсың бит, ниме акчасын? Аха, вот, менә шул акчаны кырыйга куй. Икенче көнне ташый, аха, менә шулай кырыйга, һәм ул синең альтернатива башка әйбер алырга. Шулай әйтсәң генә инде. Бай биткән булыр иде инде алайча булса. Яисә тагын бер ни бар. Менә без малайны ничек арындырдык ул әйбердән. Бар морская капуста кипкән.
Мен можно яратам шуны аны. алмаштырга. Вот, биз малайга шуны алабыз чипсы десе, тоже менә әйбәт, күпкә файдалырак булачак. Шәп вариант. Фастфудка килгәндә, әгәр дә ашыйсың килә ди, өйдә пешереп ашадың ди, ул шулай ук зарарлымы, әллә инде ярыймы өйдә пешереп берәр көн ашасаң? Берәр көннең айга бер мәсәлән зарарлы булмый, әгәр дә син аны дөрес майда кыздырсаң, дөрес итеп пешерсәң. Әгәр дә син аны көндә пешерәсең икән, көндә ашыйсың икән, ул вакытта фастфуд кына түгел, башка төрле теге ризыкта бик калориялы, ризык тагын зыянлы булырга мөмкин. Фастфудтың да төрлесе була бит, инде именно дип сорыйсы килә. Менә шул Макдоналдс юк инде, вкусный точкадагы шикелле мәсәлән. Мәсәлән, аларда бургерларны, бургерны син файдалы бургер итеп өйдә дә ясый аласың. Бар кибеттә магниттан да син рәхәтләнеп табып була, шундый булочкалар из цельнозерновой муки. Алдың булочка, кистең, өеңдә юка гына итеп котлетын кыздырып алдың, арасына сырын куясың, котлетын куясың, күп итеп яшелчә яфраклары, яшелчә куясың инде. Соусын мәсәлән, йогурт белән йогурт һәм томатный пастаны булгатасың, әзрәк кенә анда зернистый горчица саласың, инде ашыйсы килә, шуны сылыйсың. Менә сиңа өйдә ясалган файдалы бургер, ул күпкә файдалырак, аның зыяны булмаячак. Файдалы дип әйтмәйм, зыяны булмаячак. Күз алдыма китереп утырам бөтенесен. Шул яисә наггетсын шушы өйдә пешерә аласың, тавыкны аласың, яисә балыкны алып, фкляри була бит, син дә пешерәсең өйдә. Анда син өйдә гәр теге вкусная точка дип әйтсәк, аларга ни булыр инде ул теге? Аларга каршы мин дип әйткән кебек булыр инде. Башка общепитларда, мәсәлән, бер майда кыздырганны, икенче шул майда, икенче, өченче ризыкында кыздырырга мөмкиннәр. Син өйдә беләсең, менә син моны шушындай майда кыздырдың, шулай итеп син пешердең, әйме? Ул син күпкә зарарсызлырак булачак, анда алып ашауга караганда. Ләкин ярты елга бер тапкыр анда барып ашаудан зыян юк дип әйтәм инде, чөнки кай вакытта мине дә анда малайлар белән очратырга мөмкин. Часто түгел, ләкин мәсәлән, анда ширек беткәнеме, теге әни өйдә барыйк инде. Әни өйдә инде, шулай теге ялына башласалар, мин инде 3 айга, 4 айга бер анда кай вакытны ярты елга бер дә җитә, без барабыз. Мин инде әйтмим, шундый менә 100% ПП гына ашагыз дип әйтмим алай. Димәк, нутрициологларда фастфуд ашый. Ләкин бик сирәк ашыйбыз. Нәкъ менә ураза тоткан кешеләргә ниндирәк рацион кирәк? Иртә белән нәрсә ашарга һәм авыз ачканда. Җиңел дә булсын, әмма энергияны да бирсен. Иртәнге якта күбрәк аксымнарга һәм майларга өстенлек бирергә киңәш итәм инде, шул мәсәлән сырник, каймак белән, мәсәлән, көнгә җитәр һәм янына куй холодильникта күздән сине көтүп тора торган җиләк җимешләрне. Күп кешенең әле ул бетмәгәндер, запаста торадыр, шул карлыганнар, мәсәлән, җиләкләр, чәй булды. Менә сиңа менә дигән иртәнге аш, яисә анда шулпа, әз генә салат мәсәлән, һәм шулпаңа әзрәк май түгел, салатка май саласың, шулпаңа каймак саласың. Шулай ук менә дигән җиңелчә генә иртәнге аш. Ул туклыклы, ләкин ул җиңел була. Инде авыз ачкан вакытта анда максималь рәвештә җиңелчә ашарга киңәш ителә, чөнки көн дәвамында син инде аш торасың, ашказаны ашарга әзер булмый. Башта финик белән авыз ачып куясың, аннан соң 1-2 стакан җылы су эчәсең, ашказаның бераз әзерләнә ризык кабул итәргә, һәм аннан соң минем теге һәр вакыт бирәм минем киңәшне шулпа эчәргә. Озак кайнатылган сөяк шулпасымы, яисә анда аш шулпасымы, бәрәңге дә салмыйсың, тукмаш та салмыйсың, бар тик шулпа гына эчеп куясың. Син инде аннан соң үзеңә карыйсың, инде ашсың килә икән, анда балык яисә җиңелчә аксым ашый аласың һәм яшелчәләр. Менә шундый рацион булганда, син ураза тотканда синең энергияң күбрәк булачак. Һәм су эчәргә. Шулай ук тагын бер сорау менә, ифтар вакытында иң беренче булып нәрсә белән авыз ачсаң, яхшырак организмга? Су беләнме, хөрмә беләнме, туз беләнме, башка төрле әйберләр белән дә ачалар? Нәрсәсе иң яхшы? Монда инде күбрәк карыйсың, уразаны бит инде без Аллаһтан ризалык өчен табыз, һәм безгә суны, безгә авызны финик хөрмә җимеше белән ачу сөннәт дип калган. Шуңа күрә бер финик белән ачыргадыр дип
әйтәм инде мин үзем. Физиологик яктан караганда су ишеп җибәрү күп әйбәт инде. Тагын бер сорау бар. Ага. Төнлә, мәсәлән, ашыйсың килә башлады да, йоклаган вакыт, юк, йоклаганда түгел инде. Ятып торасың ди, ашысы килә ди кинәт кенә, әмма йокларга инде 1 сәгать кенә калган. Нәрсә ашап куйсаң була? Фрукты ашарга ярамый дип Юк, беләм. фрукты ашамый, бер нәрсә ашарга кирәкми. Йоклап китеп Йоклап булмаса. китеп булмаса, чәй белән сыр хотя бы. Олы кешеләр, мәсәлән, чәй белән бал ишеп куялар. Ул яхшымы, начармы? Мин аны начар дип тә әйтә алмыйм, әйме, ләкин менә бал ул шул шикәр инде. Ул безнең инсулинны, шикәрне уйната. Төнлә белән, әгәр дә синең максатың ябыгу юк икән, син ишеп куя аласың. Әгәр дә синең максатың бар икән ябыгырга дигән, ул очракта эчмисең инде. Ул очракта чәйне үзең генә эчәргә, бал эчмәскә дип әйтәбез инде без. Гомумән су белән генә шушы ашыйсы килүне басып буладыр инде ул. Әгәр дә гормоннар әйбәт эшли икән, әгәр дә анализда хилафлыклар юк икән, әгәр дә ул синең бары тик ашау гадәт кенә икән, була. Ләкин әгәр дә синең гормональ фонда нинди булса үзгәрешләр бар икән, теге яисә бу гормон эшләми икән, анализда мәсәлән оксым әз икән синең анализыңда, гемоглобин түбән икән, ул вакытта су белән генә кеше үзен үзе җиңә алмый. Организмны ялганлап булмый. Организмны ялганлап булмый. Бу вакытта инде рационыңны да дөрестләргә кирәк, һәм кирәк икән төрле витаминнар да кулланырга була. Витаминнарга килсәк, менә хәзер инде бик популяр дип әйтергә кирәк, БАДлар, витаминнар, кеше күпләп ала, ашый. Аларга ничек карыйсыз? Аларга ничек әйтим, уңай да карамыйм, тискәре дә карамыйм, ләкин учлап ашамыйм да дип әйтәм инде. Минем шул бер генә киңәшем бар, ул яктан. Менә иптәш кызым шуны эчә, күрше апа шуны эчә, диеп эчмәскә ашам БАДларны. Белеп эчергә. Табиб киңәше белән киңәшләшеп эчергә. Чөнки ул кешегә килешкән БАД сиңа килешмәскә мөмкин. Бездә мәсәлән, мин инде әйтәм, магний, витамин D, витамин C, омега-3, менә аларны була көндәлек рәвештә курслап эчергә. Чөнки алар безнең организмга чыннан да җитми. Калган БАДларны, аларны табиб киңәше белән яисә нутрициолог киңәше белән генә эчергә кирәк. Кеше эчә диеп эчмәскә. Һәм нәкъ менә шушы урында инде сездән дә киңәшләр көтәбез. Нинди әйтер сүзләрегез бар, нинди киңәшләрегез бар нәкъ менә яшүсмерләргә, чөнки безнең төп аудитория ул яшьләр, яшүсмерләр, шуңа күрә рәхим итегез. Кызлар, егетләр, менә әйтәсем килә, үзегезнең сәламәтлегегезне менә хәзердән үк саклагыз, карагыз, чөнки киләчәктә әгәр дә сез зур үрләргә ирешергә телисез икән, шундый энергичный булып үсергә һәм омтыласыз икән, ул очракта инде киметегез фастфудларны, киметегез анда чипсылардыр, шундый газированный суларны, күбрәк өстенлекне дөрес туклануга бирегез һәм энергиягыз ташып торган вакытта сез үзегезнең алда булган барлык максатларыгызга дагы тизрәк ирешәчәксез. Шушы позитив нотада без нокта куябыз әлеге чыгарылышка. Бик зур рәхмәт әйтәбез Чулпан апа Мөслиховага, ул безнең нутрициолог һәм дөрес туклану буенча белгеч. Шулай ук рәхмәт әйтәбез нәкъ менә шушы мотор студияны безгә биреп торганнары өчен Китап радиосына бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә инде рәхмәт сезгә, безне караучыларга, тыңлаучыларга, укучыларга. Безнең белән булыгыз, бергә булык, бердәм булык. Барыгызга да пока-пока. Сау булыгыз.